Россияда коронавирус электөрүчеләр саны рекордка бара. Бер тәүлек ишендә генә дә 14 меңгә якын зарарланучы. Бүген эпидемиологик хәл куркынычмы? Татарстандагы хәл ничек? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы студияда Алмаз Гафиятов. Исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, кагыйдәләр белән дә таныштырып үтик. Алда яңгыраган фикергә мөнәсәбәтне тимәләр аша белдерә аласыз. Кызыл килешмә билгесе, яшел килешү һәм ак нейтралитет билгесе. Соннар орта, Россиядә бу соннар инде әйткәнемчә 14 меңгә җитте. Татарстанда тутырылыклылык әле саклана. Айдар, менә бу хәл ничек аңлатырга була? Без инде шул ук май-марттагы күрсәткечләрдән дә югарырак күтәрелдек, ләкин борчылыр өчен җирлек юк диләр. Чыннан да шулаймы? Бит Татарстанда әле андый соннар син әйткәнчә дөрестән дә куркыныч түгел, ләкин менә әгәр дә сез ләсә кайсы поликлиника сырхаханага барсагыз, анда инде кешенең күплеген күрәчәксез. Бу бер. Һәм күп кеше югары температура белән килә, ни өчендер? Ни өчендер дип әйтәбез, мин табиблар белән көн саен сөйләшәм, бүген дә без аралаштык әлеге темага. Күп табиблар авырый. Чыннан да ул коронавирустан авыручы табиблар. Һәм менә Роспотребнадзор сүзләренә караганда икенче тапкыр авыручылар юк дип әйтәләр. Менә бу инде аудиториядә теге бигүк матур яңгырамаса да әйтергә кирәк, кайберәүләр инде икенче тапкыр да авырыйлар, чөнки моны тестлар күрсәтә. Һәм ни өчен соннар шундый зур? Шулай ук менә массакүләм мәгълүмат чараларында кызыклы фактлар бар. Ни өчен зур? Чөнки бу һава торышына бәйле. Бу бер грипп юк, ОРВИ бар, һәм ул күбәя, киләсе атнада һава торышы тагын да кискен начарланачак, һәм монда ОРВИ билгеләре белән ковид билгеләре кушылып, бергә буташып, алар тагын да зур соннарга китергә мөмкин дип көтә эпидемиологлар һәм табиблар, гомумән йогышлы авырулар табиблары шулай ук. Һәм тагын бер момент дип әйтик инде, монда инде битлекләрне кию-кимәү бу яңадан сорау килеп туа, битлекне дөрес итеп кию, махсус хәтта ролик менә бүген чыкты Роспотребнадзор тарафыннан, шушы социаль челтәрләрдә күрсәтелә башлады. Һәм ни өчен соннар арта? Беренчедән, кыска әйтеп җавап бирәм инде. Беренчедән, тестлар күбәя, тестирование, һәр кеше миңа тест бирегез, мин тест үтәргә телим, һәм күп кеше авырганнан соң, ОРВИ белән булса да, ул антитәнчекләргә канны бирә. Шуңа күрә соннар арта. Ләкин Татарстан буенча менә шушы рәсми соннар, алар тагын бер кат әйтим инде. Шикле. Һәм табибтан сорап китик әле, Айгөл. Менә хастаханәләрдә чыннан да хәл шундыймы? Кеше күпләп киләме? Алар сакланалармы һәм табиблар шулай авырыймы? Кешеләр әгәр дә бик күп йөриләр, бер кешеләр бөтенесе вот маска монда килгән, ләкин кияләр, алар авызга гына кирәк, дөрес итеп монда борынны кирәк сакларга, аннары дистанцияны кирәк, поликлиникага керсәк, анда бөтен кеше прям, бер-берсе белән якын торалар. Бөтенесе табибка барасы килә, ләкин алар бөтенесе ашыгалар, баралар да, аннары табиблар. Табиблар күп кешене через себя Юк, монда беләсезме, Алмаз, бүлдерәм, гафу итегез дә. Проблема нәрсәдә? Проблема да түгел ул. Һәм президент аның турында әйтте шимбә көнне, шулай бит шушы елышта планлы медицина ярдәмен күрсәтүне туктатырга ярамый. Һәм поликлиникаларда нинди проблема килеп чыга бүгенге көндә? Югары температура белән килүчеләр һәм планлы, мәсәлән, яман шишкә каршы операция ясата, яки йөрәк кан әйләнеш системасы белән бәйле булган операцияләрне ясатыр өчен ул кан бирергә килә, шушы гомуми анализларны. Һәм бу ике поток дип әйтәбез русча, алар кушылалар. Шуңа күрә кеше күбәя. Һәм күбесе язылмыйча киләләр, шушы чиратны үткәрмичә. Шул ук тамак шиште икән, борынны күрсәтергә кирәк икән, тамакны күрсәтергә кирәк икән, ул иң элек шушы терапевтка килә. Һәм шуңа күрә менә бу потоклар кушыла. Нәтиҗәдә кеше күп, ни өчен шулай, ни өчен табиб озак карый, һәм кызганыч, табиблар җитешә алмый. Кеше күплегенең тагын бер сәбәбе бар больницаларда. Менә авырса да, авырмаса да киләләр. Менә минем хатыным, тормыш иптәшем авырды дип әйтә дә, или анда эштәге бер бүлмәдә утырган апа авырды дип әйтә дә, үзе авырмаса да килә. Тест алыгыз миннән дип, уздырыгыз миннән дип киләләр. Шуңа күрә менә аларның 40-50% шундый кешеләр. Шуңа күрә курку хисе дә барлыкка килә монда. Менә нәрсә белән аңлатырга була моны, Гөлсә ханым? Әгәр дә кешеләр инде ниндер паникага бирелә башлый икән, монда бит әле алар киресенчә үзләренең сәламәтлеген әле
тагында зуррак зыян салырга мөмкин. Без инде моны тапшыру сайын әйтә киләбез, ләкин шулай да менә нәрсәгә кешеләр борчыла. Бу бит инде хәзер мәсәлән медицинада алга бара, вирусында өйрәнә башладылар. Менә кайдан килеп чыга? Бу бит инде киресенчә, мәсәлән, әле гадәти генә шул ук ОРВИ күрсәткечләре белән дә халык агыла башлый. Мине кертегез, танышлар аша, сорый әлеге хастаханәгә барып, киресенчә менә шундый ниндер бер ажиотаж тудыралар дип әйтә. Әлбәттә, бу инде кешенең беренчедән психологик халәтенә бәйле, ә менә бу психологик халәт, ул беләсезме, менә аны чорнап алган информацияга бәйле. Менә әле Айдар әйтте бит, саннар теге зур түгел дип әйтәбез без, әйбәт. Әмма дә ләкин саннар зур түгел. Кеше менә шушы проблема белән радиода булсынмы, телевидениедә булсынмы, якын тирәсендә булсынмы, күршесенә улар белән очрашып тора. Һәм менә шушы һаманда шушы проблема, шушы пандемия күренешләре белән очрашу, ул дип әйтәм инде, күңелдә паника тудыра. Без күпме генә әйтсәк тә, бит позитив китаплар, укыгыз, фильмнар булмый. Кешенең менә монда үзендәге паникасыннан ул теге аныкланып та торасы, шулай булырга, булай булырга кирәк дип. Кеше үз-үзен кулда тота алмый икән, бу бик сирәкләргә бирелә. Әлбәттә, ул врачка бара. Әлбәттә, ул паника тарата һәм ажиотаж ситуация тудыра. Менә бу шушы информацияның теге аның җилкәсенә ябырылуыннан, аннары бит әле үлүчеләр саны да күп. Менә шулда куркыта кешене. Һәм авырулар үзләре дә әлеге авыру белән күзгә күз очрашкач куркып әзер түгелдер моңа. Менә Рәшәт, сез ничегрәк кабул иттегез әлеге яңалыкны? Белгәннән соң менә ниндирәк адымнар булды сездә? Курку бар идеме? Bütün kişi üstüne kilgen afet, mine şiga jitkende, uzdırıp jiberik, elhamdülillah, künneşiri şağında uzup gitsin. Ondan sonra bir tane Türkiye'ye de yolga barası var deyip, uzup gitsin deyip durdum. Uzup gitti. Ama şunsı kızık, hatınga da, turmuş ipteşine tügül hatınga. Hatınga da demedi, malayga da kızga da demedi. Hem işleri bir kimde şegilemedi. Hatta benim bilen iş seferine bargan, Respublika Tataristan'ın biz ne bilen bargan idik, bir jigit bilen Apas rayonuna, Apas neydiler bit. Min şöyleydim, bana bir nesede bulmadı. Ana bit koydan çık elektriğesin bir kimde böyle bulmuş. Şuna koy ol bitlik küydüğünler kadar min bir şıklanıp koyayım. Çünkü eyteler gün devamında imişteki ana 5-6'ını alıştırık yek. Kim alıştırı 5-6'ını? Birisi bilen jüyle, ol koygalı bite. Ol kapaya bol bite, ana kisede jüyle ol. Anın indi juğanın juğup da kilginde, hayır juğan da yok. Şuna koy bütün kişi bari şöyle yapışıkacak. Şuna koy bir gadatine sedip koy kiyek. Elbette mene ol bilip bitirmegen nesneler var yine. Kişkine balalar bit, okuşu balalar, oğulları kaytıp, ebi babalarını yaktırdılar da indi ebi babalar kitip de bardı. Mene hamanda bu etinanlık koğula indi. Demek balalarını oğullar koytarıp atkarıga aşıkmasına gerek, etiyanını saklarga gerek. Şigili kişiler bulsa indi, Allah bilen bir ağırlaşmasına tırışıga gerek. Şigilisi indi, iken indi bütünümüzde şigilep çıkacak. Ölüm saati bütünümüzge de jiteşek. Xuday Teala'dan saati soqsa bütünümüzde kitemiz. Менә иң мөһим борчылмаска һәм бәлки күпмедер дәрәҗәдә әле позитив карау да ярдәм итәдер монда. Безнең Роспотребнадзор вәкилләренең видеоязмасы бар, карап алыйк, алар дәвам иттерербез. И вот при соблюдении в совокупности всех мер профилактики и большей части того, что на каждом объекте, в каждом организованном коллективе будет строгое выполнение мер профилактики, я думаю, что на данном этапе и при той ситуации, которая у нас на сегодня идет, это 0,4% еженедельный темп роста, возвращаться к каким-либо жестким ограничениям мы не будем. Шикләүләр димәк әле якын арада булмаячак. Спорт чараларында инде күпләп үткәрә башладылар. Ильяс, ниндирәк монда инде профилактик чаралар үткәрәс һәм таләпләр үтәләме? Чөнки шул ук мәсәлән марафон узды. Әле аның турында без Раил белән аерым сөйләшербез. Ул марафонда катнашты һәм үз күзләре белән күрде барысында. Бер яктан таләпләр югары куела, ләкин шул ук вакытта фотоларда һәм видеоларда без күрәбез, кешеләрдә күпрәк җыелган, битлекләрдә киелми. Ул мәсәлән инде антисептиклар турында әйтеп тә тормый. Менә үтәләме? Башланды шундый бер чор, кинәт кенә ул башланып китте. Bütün yarışlarını rüxsat ettiler. Lakin аны бит инде көткәннәр иде, кайсан рөхсәт ителәр безгә ярышларга барырга дип. Иң кыены спортчыларны, мәсәлән, мин Орчада районда эшлим, аларны каядыр чит районга командировать итү. Чөнки анда аерым справкалар таләпләре бар. Анда инде поликлиникага йөрергә кирәк. Һәрбер спортчыга үзенең участок табибына барырга тиеш ул шушы справканы даим алып торыр өчен инде. Булай масса күләм чараларга килгәндә, Казан марафоны алдыннан шимбә көнне үтте бит. Казанда гына түгел, районнарда да милләтләр кроссы
кросс-нация дейбіз, бұл егіру бәйрәме. Аны біз бұйыл үткәріге болдық башқадырақ форматта, әгер де ол біздің башқа елларда масс старт белән үткен болса. Біз хәзер айырым стартлар билгеләргә булдык һәм бик күп яшь категорияләренә бүлеп чыктык стартларны. Үзенчә кызыклы булды бу, әйе, ләкин бит без инде шулай ук тиеш булдык бу ярышны үткәрер алдыннан Роспотребнадзорга хат җибәргә. Безнең шушында ярыш булачак һәм без анда шуның кадәр кеше телибез күрергә һәм ул шуннан артмаячак дип. Мин инде төгәл әйтә алам, ул бераз артып китте саны билгеле. Моны яшереп булмый. Ләкин чараларга килгәндә урам шартларында бу инде ачык һавада үтте ансы бердән, ләкин урам шартларында әгәр дә без теге бәйләнә башлыйбыз икән һәрбер вак тияккә, анда алай күреп бетереп булмый. Анда бит инде маскадан йөгереп булмый беренчедән. Анда бөтен кешегә антисептик артыннан куып җиреп булмый. Кая син кем беләндер күрештең ахыры, синең кулыңа антисептик сибигәле дигән сыман. Шуңа күрә монда инде ничек булгандыр? Табиб күзәтүе булдымы соң? Табиб күзәтүе старт алдыннан, менә шул югары температура, хәлсезлек, барыбер йөгерәсем килә, ул теге башкалар алдыннан теге ни төшеп калмас өчен. Менә бу профилактика ничегрәк башкара? Монда киләләр күбрәк справка белән. Монда инде табиб справканы үзебез беләбез ничек алып була. Юк, ул Айдар, алай дисәк, температураны үлчәүне дә формаль рәвештә үткәрелүен монда инде беләбез без ансында. Раил катнашты марафонда, анда бөтенләй, мәсәлән, төрле җирдә һәм төрле бәйгеләргә дип әйтик, ярышларга, мәсәлән, шул ук кайбер концертларны яисә театр тамашаларын үткәрмиләр икән, анда инде тәнкыйтьләүчеләр дә табыла. Ни өчен менә меңләгән халык җыючы, мәсәлән, шул бәйрәмнәрен үткәрәсез, яки спорт ярышларын, без үзебезнең, мәсәлән, шул ук 50% утырышлы концертларны үткәрә алмыйбыз дип. Менә монда син марафонда катнашучы буларак нәрсә әйтә аласың? Дөресме, менә ачык һавада дип әйттеләр, аңлашыла ачык һава, ләкин шулай да дөресме менә буларны үткәрү? Ну, концертларга килгәндә алмаз бит инде ул бинада уза. Анда бит инде халык берсе белән сәгать ярым бер тирәдә, бер анда расстояниедә сөйләшергә мөмкин, утырырга мөмкин. Монда гомумән менә шул атмосфера чыгып, һавага чыгып, шушы зыянлы әйберләр кешегә тарала. Һавада, менә мин белмим, бәлки күп кеше каршы килер, һавада мондый мероприятиеләрне уздырырга кирәктер дип уйлыйм. Чөнки әлбәттә инде менә маскаларны сразу әйтергә мөмкин. Казан марафонында маскалар гомумән теге 20% да кешенең кимәде, чапкан кешенең, һәм температура үлчәү әлбәттә урамда менә масстарт башланганда булмады. Ләкин монда плюс яклары да булды. Менә былтыргы белән чагыштырганда мастартны территориясын зурайттылар һәм халыкка гел әйтеп тордылар анда микрофоннан. Бик якын тормагыз бер-берегезгә, шушы территорияга таралыгыз дип. Һәм кеше менә күп кеше инде моны теге дөрес итеп кабул итте һәм таралып нитте. Һәм ул йөгерү корпоративный дөрестә түгел әле. Әйе, но менә аннары әйтеп киттеләр, име температура дип. Но минемчә 3 километр менә без актык көнне чаптык. Кемдер 42 километр чапты. Ничек температура булган кеше, ул андый теге чаба алмый бит инде андыйга. Шуңа күрә андый кешеләр мин гомумән юк дип әйтәсем килми, ләкин алар бик әз булгандыр. Хастаханәләрдә нинди хәл, бу хакта рекламадан сөйләшербез. Татарстан Яңагастыр телеканалында Таяны нуктасы тапшыру. Без бүген соңгы үзгәрешләр һәм әлеге дә баягы коронавирус турында инде фикер алышабыз. Ләкин икенче бүлектә сөйләшә башлаганчы, әйдәгез әле безнең хезмәткәрләр кызыл зонада булдылар һәм әлеге хәлләрне үз күзләре белән күрделәр. Бу инде социаль челтәрләрдә дә күренде. Карап алыйк әле, аннары шуның буенча фикер алышырбыз. Мин нәрсә әйтәсем килә, сакланырга обязательно кирәк. Потому что хәзер шундый вакыт, үзеңне сакламасаң, авыртып китәсең. Монда урта хәлдәге авырулар, авыр хәлдәге авырулар больницага эләгә уже. Буш урыннар юк инде, бер кайчан булмый. Буш урыннар терелеп чыгучылар булгач, алар урынына яңалар керә.
Заманча хастаханәләр төзелә дибез, урыннар күбәя, табиблар чакырыла дибез. Айдар, менә мондый хәлне нәрсә белән аңлатып була? Барыбер урыннар җитми. Һәм саннар матур, ситуация башка төрлерәк. Менә моны ничек аңлатырга икән? Беренчедән, күптән түгел Сәламәтлек саклау министрлыгы тарафыннан буйрык чыкты узган атнада. Һәм ул буйрык нигезендә барлык авыручылар, барлык шушы ашыгыч медицина ярдәмен чакыртканнар һәм билгеләре күзәтелгән ковидмы бул, ОРВИмы, яки башка хастаханәгә, башка патология буенча алып барыламы, алар барысы да иң беренче чиратта шушы йогышлы авырулар хастаханәсенең яңа бүлегенә алып барылып тикшерелергә тиеш. Ягъни монда бүтән шартлар да тудырылган, чыннан да югары дәрәҗәдә җиһазландырылган искиткеч хастаханә. Һәм монда шул ук вакытта компьютер томографиясе үткәрергә була, шул ук экспресс-тестлар үткәрергә була. Һәм инде кешедә әгәр дә шушы COVID-19 юк икән, аны инде башка хастаханәгә җиткерергә була. Һәм монда шушы документ буенча һич ничек, берничек дип әйтик инде кисешү булырга мөмкин түгел авырулар арасында. Һәм башка авырулар да күбәеп китте дидек. Айгөл, менә киләләрме? Күбрәк килә башладылар, мәсәлән, шул ук тын юлларын, монда инде тамак авыртулары, колак, бурын авыртулары белән, чөнки алар барыбер бер бәйләнештә башка авырулар белән. Мәсәлән, шул ук ОРВИ була торып та әле куркып хастаханәгә барышлар күптер. Менә сезгә мөрәҗәгать итүчеләр күбәйдеме? Бик күп күбәйде, потому что хәзер октябрь, хәзер вирусның иң яраткан заманы, хәзер юеш. Төнне салкын, көндез җылы, вирус хәзер. Ул гына түгел, дашлардан кайттылар, бик күп пенсиядәгеләр. Ну, алар да шулай ук. И вот бөтенесе телиләр күрсәтергә үзләренә, кемнеңдер колагы ишетми, рядом утыра инде кеше белән, который, например, ковид белән Сакланмыйлар кешеләр. Һәм сез әйткәнчә инде битлекләрендә алар туган кимиләр. Рәшит әфәнде, сез чит илгә дә барды дип әйттегез. Менә шул вакытта сөйләсәгез иде. Мәсәлән, кайберләре әйтә, чит илдә башка төрле кабул итәләр дип. Шул ук саклану чараларында, мәсәлән, аэропортларда инде хәзер без беләбез, һәр кеше кайткан кеше тест тапшырырга тиеш дип. Менә сез нәрсәләр әйтә аласыз? Ниндирәк күренеш күзәтелде? Билгеле, элекке кебек инде хәзер швед өстәле кыенрак, чөнки анда шулай гарсоннар, официантлар басканнар, килеп басасын тәлинкәңә күтәреп, алар сиңа локаны белән китереп сала. Элек 10 зәйтүн алсаң, хәзер сиңа 50 зәйтүн салалар, шунысы гына кыен, ул бит инде исраф. Ничек дип әйтим, кешеләр азрак, әмма шул вакытта без булган иде, әйтик, мусафирханәдә буш бүлмәләр бар. Кемнәр шигеләп китә, әмма без анда барып карадык, баш җилек кешеләр күренмәдек. Халык инде кими үзе, бу персонал мусафирханәнең халкы бөтенесе битлектән җыелар, салмыйлар. Шул хезмәт күрсәтүчеләр дә, хуҗалар да. Абылай нигә кибетләргә кергәндә инде кибет хуҗалары кергәч әйтәләр инде, әлбәттә, кисәгез әйбәт инде әйбәт дип. Кайберсе бар, әлбәттә, битлеген булса да, кер булмаса да кредит торучылар бар инде, аларга сатырга кирәк, бигә бит инде аз сатылды. Әйтик, ни кызык, миңа нәрсә игътибар иттем. Барганда да, кайтканда да әллә ни хәтле балалар бик күп иде. Яшь үсмерләр дә барганда, имшәк балалар да бик күп. Балалар ничәптә җыламыйлар, әллә еләшкәннәр, әллә чыгып калдылар дип куркалар, шунда җыласаң. Роман кеше ялыйты, билгеле комлыкларда бер кеше дә битлектән җыгмый. Табигый субыенда битлектән җыгып та булмый, йөзеп тә булмый бит. Урамда йөргәндә. Урамда йөргәндә менә килеп әйтәләр инде, полиция чыгаса, алып китәргә мөмкин дип, мин үзем берсендә әле шул киседән дә чыгармыш полицияләрдән барып сорадым. Шул ни дип булмады. Мәсәлән, мин үзем әле Коньяга да барып кайтмакчымын. Ул бит инде Ак диңгез районы дип атала. Әмма мине Коньяга дискот юк дип, дискот дигән нәрсә бар икән. Анда бәлки менә пандемия башлангачына чыгарганнардыр. Мин башка вакытта Коньяга да барып кайтадым. 10 көнгә барасың икән, Коньяда туганнар бар, кодалар. Кодаларга барып, хәлләрен белеп кайтмакчымын. Анда сеңлеккә яши, бәби табырга җыена. Әмма ләкин менә шул дискот булмаганга күрә, хәтта алар үзләре дә белмиләр. Ул дискотны кайдан алырга, жандармериядән алыргамы, виза хезмәтеннән алыргамы, анда гына бара алмадым. Башка мин бер нинди кыенлык күрмәдем. Кайткач билгеле шунысы кыенрак. Казанга кайтышкач сәгать ярым чыгып тордык. Шул нинди берү өчен, анализны берү өчен. Бигдик, аны 3 көн эчендә килә инде ул. Аны анда куясы теге хезмәт, дәүләт хезмәтенә
анда куелды. Алай бер нинди кыйынлык күрмәдем. Һәм гомумән ашау буенча да сезнең кыйынлык булган, каядыр барып җитү буенча да алай бер нинди кыйынлык күрмәдем. Кыйынлык күрмәдем. Әле мин үзебезнең менә үзем җөргән 18нче шәһәр сырхауханәсе мактап китәсем килә. Киләсем каршыларлар, теге бүлмәгә куялар, бисынап куялар. Әле бисында килгәч сораштырдылар. Хәзер бит реабилитациядә үткәрәләр икән никатна. Мин авып чыкканда юк әле. Сораштырдылар, юкмы дип. Хәлдә әйткәннәр 30 көннән килеп Рингетка төшәргә дип. Менә 40 көн үтеп килгәнем, Рингетка төштем. Әзәктеге калдык нәрсәләр бар инде. Хатының да башылды, мин башылмасам да әллә йөрисеңме дип. Мин мәсәлән инде үземчә теге тергезүлү курсларын нидә Орта диңгездә, Ак диңгездә узып кайттым дип уйлап торам инде. Инде миндә антитеншик әйдеме ул да бар да инде. Хәзер Раил, монда безнең тапшыру вакыты әллә ни озын түгел. Хәзер тәмамлана, тагын бер мәсьәләгә тукталып китәсе килә һәм синнән мәгариф өлкәсендә дә хәзер төрле фикерләр йөри. Мәсәлән, кайбер югары курсларын дистанцион укытуга күчерү дип, менә шул хакта да фикерне беләсе иде. Информация чыкты бит инде масса күләм мәгълүмат чараларында, кайсы Каянда ябыла дип, аннары кире алдылар ул сүзне һәм медицина университеты дип инде. Монда үзенең эштәге студентларның ситуациясына карап, менә эштәге университетның ситуациясы ничек? Ничә авыру бар, аларның проценты артып китсә, Роспотребнадзор безгә мәгълүмат бирә дә инде аларга, алар аннары дистанцион форматка күчергә мөмкиннәр. Монда әйтергә кирәк, алар әзер. Безнең университетлар, мәктәпләр дә гомумән ул ситуация аша уздылар. Шуңа күрә монда бер ниндидә начарлык күрергә, теге карарга кирәк түгел. Ләкин менә фикерне генә дәвам итеп бер әйтәсем килә. Гомумән чит ил практикасына карасаң, анда искитмәле әйберләр. Менә Кытайда яңалык чыкты 3нче көнне генә, алар 5 көн эчендә 9 миллион кешене тыш аша уздырырга телиләр. Менә анда кешенең менталитетыннан тора дип әйтәсем килә. Менә өлкән абыйлар әйтеп китте. Кеше әзер психологик яктан да, медицина ягыннан да, белем бирү ягыннан да әзер. Менә безгә халыкка, Татарстан халкына, Россия халкына менә психологик яктан моңа әзер булсак, без моны җиңеп чыгачакбыз. Әзер булырга моңа Һәр кешенең ничек әзер булырга, һәр кешенең үзеннән тора бу. Иң беренче һәм инде шулай ук бу безнең дәүләттән дә килә. Кешене әзерләү шулай бит. Менә бу мин килешәм, психологик үзәкләр бар шулай бит. Әмма дә ләкин безгә кешегә син психологка барсың дисәң, ул мин псих түгел ди. Мин бит дурак түгел, псих түгел, ник миннән дә бар инде. Менә безнең кешегә әле безнең менталитетка психологның, психологиянең нәрсә икәнен башта аңлатып бетерергә кирәк. Һәм шул вакытта менә алар аңлаганнан соң инде ниндидер нәтиҗәләр ясарга булыр иде. Уйланырга кирәктер. Кайбер регионнар инде дистанцион укытуга, эшләүгә, анда изоляциягә өлкәннәрне күчерә башладылар. Ильяс, ничек уйлыйсың, бездә мондай практик куллану кирәкме? Әллә һәр өлкә, һәр төбәк үзе хәл итәргә тиеш микән монда хәл? Дөрестән дә һәр төбәк үзе хәл итсә әйбәт булыр, чөнки барыбер мин ишетәм, аның бит инде явап куйдың ди, күбесе 2, 3 кеше, 4 кеше авырта дип. Аның бит күбесе аннары барыбер урамга чыгачак, каядыр ял итәргә китергә мөмкиннәр алар гаиләсе белән. Шуңа күрә минем уйлавымча, укуларын туктатырга ярамый, авырткан кешегә ниндидер чара гына кулланырга кирәктер. Шулай аны да онлайнга тоташтыру, бәлки ул өендә утыра икән. Бәлки шулай итеп кенә чыгып буладыр ситуациядән. Инде спортка килгәндә онлайн шөгыльләнделәр. Практикаларын карадык, ләкин ул андый нәтиҗә бирми. Юк, туктатырга кирәк, мин әзрәк килешеп бетмим, ләкин теге вакытта шикелле 3 айга түгел, 2 атнага, 3 атнага кеше терелеп биткәнче. Һәм бу хәл мәсьәләне хәл итәргә ярдәм итәчәк дип саныйсыңмы? Мин бу хәл ярдәм итәчәк, беренчедән табибларга ярдәм итәчәк иң беренче. Табибларга да гомумән кеше, мәсәлән, терелеп бетеп, шул эшкә чыкса, университетка килсә, ул башка кешегә зыян китерми дигән сүз. Бер минут, шундый нәрсә проблема ишеттем. Кайбер кешеләрне 2 атна шатна тууга эшкә хасталык кагазын ябып, эшкә куып чыгаралар дип әйтәм инде, куштыңнар эчендә куып чыгаралар. Мәсәлән, мин үзем 40 көн яттым әйбит. Миңа мәсәлән гел әйтеп тордылар, ашыкма, урман эшләрендә мунча кырып чык. Мин мәсәлән, әзер безгә тутап башлаган кебек иде. Мунча кырып чыктым, шуннан соң әкрен безгә дә бетте, башкасы да бетте. Нигә ашыгалар дизәк кешене тегелеп бетмеш чыгара, ул тегелеп бетмеш чыкса, хезмәттәшләренә йоктырачак бит. Ләкин бездә хәл башкача, һәм бәлки менталитет та әле. Һәм инде менә минем истәп китәсем килә, һәр кеше үз сәламәтлегенә үзе җаваплы карар диш. Аның өчен табиблар да җаваплы түгел, дәүләт тә җаваплы түгел. Менә басып торган кешеләр дә минем сәламәтлек өчен җаваплы түгел. Без үзебез өчен бары тик үзебез генә җаваплы. Менә шуны онытмасын иде кеше. Айдар, бүгенге эпидемиологик хәлне билгеләүдә нәрсә таянутасы булырга тиеш? Катлаулы сорау һәр вакытта да, иң ахырда. Дөрес әйтте безнең психолог. Чыннан да кеше үзенә ышанырга тиеш. Беренчедән, үзендә көч булырга тиеш. Көчкә ышанырга тиеш. Үзенә ышанырга тиеш. Һәм әлбәттә, менә бу паника, стресс
булмаска тиеш. Әгәр дә ул шушы күренешләрдән азат була икән, һичшиксез ул авырса да җиңел авыраячак. Һәм шуны онытмагыз, әле чир озак дәвам итәчәк, әле без аңа кирдек кенә. Шуңа күрә кыш та үтәр, яз да үтәр, җәй дә җитәр, ул безнең арада яшәячәк, бу коронавирус, ләкин башка формага эләгәчәк. Шуңа күрә бары тик көтәргә, дәваланырга һәм сәламәт яшәү рәвешен алып барырга бары тик шул гына киңәш. Демәк, соннарга ышаныргамы юкмы, бу әлбәттә һәркемнең үз эше, иң мөһиме вирус белән шаярмасак иде. Исәнлектә күрешергә язсын.